Исәнмез, кадерле укучылар. Мин сезне онлайн дәрескә керүемә бик шатмын. Алдагы дәресләрдә без сезнең белән оксидларны өйрәнеп беттек. Неорганик кушылмаларның әһәмиятле класслары өйрәнүне дәвам итәбез. Бүгенге дәрестә без сезнең белән гидроксидлар, нигезләр, аларның классификациясе һәм аларны табу ысуллары белән танышып үтәчәкбез. Укучылар, әйдәгез төшереп алыйк. Неорганик кушылмалар нинди классларга бүленәләр соң? Неорганик кушылмалар оксидлар, гидроксидлар, кислоталар, тузларга бүленәләр. Гидроксидлар дип составына металл, неметалл атомнары һәм гидроксигруппалар кергән катлаулы матдәләр атала. Гидроксид формасында гидроксигруппа саны металлның валентлыгына туры килә. Мәсәлән, натрий OH натрий гидроксиды, барий OH икеләтелгән барий гидроксиды. Игътибар белән карасак, барийның валентлыгы 2-гә тигез, гидроксигруппаның валентлыгы 1-гә тигез. Шуңа күрә формула килеп чыга, барий OH икеләтелгән. Димәк, металлның валентлыгы гидроксигруппада торган индекс саны белән туры килә. Шулай ук неметалларда гидроксигруппалар барка китерәләр. Без аның структур төзелешен язгачтыңна күрәбез. Структур төзелеш язылуы буенча без кислоталар темасы үткәндә өйрәнәчәкбез. Сезгә монда формула биргән H2SO4 сульфат кислотасы. Гидроксидларның классификациясын карап үттек. Гидроксидлар бүленәләр нигезләргә, амфотер гидроксидларга, кислородлы кислоталарга. Суда эри торган нигезләр селтеләр дип аталалар. Селтеләрне барка китерәләр беренче, икенче төркемнең төп-төркемчә металлары. Бер икенче төркем төп-төркемчә металларыннан бериллий һәм магнийны алмыйбыз. Алар селтеләр барка китермиләр. Аларга керә литий гидроксиды, натрий гидроксиды, калий гидроксиды, рубидий гидроксиды, цезий гидроксиды, кальций гидроксиды, стронций гидроксиды һәм барий гидроксиды. Калган барлык металларның гидроксидлары эреме торган нигезләр барка китерәләр. Амфотер гидроксидларга формулалар экранда күрәсез. Кислородлы кислоталарга мисалларын шулай ук экранда күрәсез. Әйдәгез укучылар, аларның кагыйдәләре белән танышып бетик. Нәрсә соң ул нигезләр? Металл атомнарынан һәм бер яки беренче гидроксигруппадан торган катлаулы матдәләрне нигезләр дип атыйлар. Нәрсә соң ул амфотер гидроксидлар? Амфотер гидроксидлар амфотер оксидларга туры киләләр. Амфотер оксидлар белән без сезнең белән алдагы дәрестә танышып беттек. Нәрсә соң ул кислота? Водород атомыннан һәм кислота калдыгыннан торган катлаулы матдәләрне кислоталар дип атыйлар. Укучылар, нигезләрне табу ысуллары белән танышып беттек. Мин сезгә хәзер тәҗрибә күрсәтәм, аннары реакциясын тактада язып алырбыз. Литийның су белән реакция кергән карап беттек. Минем кулымда литий металлы. Литий металлы ул безнең беренче төркем төп-төркемчә металлы, селтеле металларга керәләр алар, һәм алар безнең саклана керосинда яки вазелинда. Литий металлы вазелинда саклана, чөнки ул шушы беренче төркемдә иң җиңел металлардан санала. Калган металлар, селтеле металлар, керосинда сакланалар. Литий металлын алабыз, фильтр кагызы өстенә куябыз. Артыннан капкачын ябып куярга кирәк. Литий металлы атмосферада бик тиз оксидлаша. Актив металлар бик җиңел пычак белән киселәләр. Аның эслеген чистартырга кирәк бераз, һәм пычак белән кисәбез. Калган артык металлны урынына кире тыгабыз. Мин алдым су. Реакция барганлыгын күрсәтер өчен мин индикатор фенофталин тамызам. Индикаторлар белән бераздан танышачакбыз. Литий металлын суга салабыз. Беренче төркем төп-төркемчә металларын селтеле металлар дип йөртәләр. Һава составында су парлар һәм газлар белән реакция кермәсен өчен селтеле металларны керосинда, литийны вазелинда саклыйлар. Литий иң җиңел металл. Ул судан 2 тапкыр җиңелрәк, аның тыгызлыгы 0,54 грамм/сантиметр куб. Икенче төркем металларын кальций, стронций, барий, радий селтеле җирле металлар дип йөртәләр. Тәҗрибәдә сез күрдегез, литий металл су өстендә йөзеп йөри, чөнки судан аерып чыккан водород аны шушылай йөзеп йөрергә мәҗбүр итә. Әйдәгез тәҗрибәбезнең реакциясын язып алабыз. Димәк, актив металл плюс су безнең килеп чыга селтә плюс водород. Мин алдым сезгә литий металлы, язабыз литий плюс су. Суны реакцияны язырга җиңелрәк булсын өчен аска язып куям мин H2H. Мәк бүләм 2 өлешкә. Водородка һәм гидроксигруппага бүләм. Димәк, безнең кагыйдә буенча барка килә селтә плюс водород. Нәрсә соң ул селтә? Селтә ул эре нигез, димәк, эре нигез ул безнең металл атомыннан һәм гидроксигруппадан тора. Ничек мин актив металл әйтәм, чөнки бу очракта безнең селтә барка килә, селтә булса актив металл. Димәк, литийның валентлыгы 1, гидроксигруппаның валентлыгы 1-гә тигез, килеп чыга литий OH. Һәм аерып чыга безнең водород. Водород газ халәтендә укны куябыз катага каратып. Әйдәгез реакцияның тигезлеген тикшерәбез. Әгәр дә санасак, водород безнең сул якта 2 атом алынган, уң якта 3 тигез түгел икәнлеге күренеп тора. Кайсы җирдән тигезли башларга? Бу реакцияны тигезләргә бераз катлаулырак.
Демек, жипсон алабыз. 2 тапкыр арттырам. Литий OH молекул салына икелене коям. Бадарыт булды минем. Оң якта 2 плюс 2 4. Сол якта да 4 болсын үшін 4-не бөлем 2-ге, су алдына коям икелене. Көрініп тұра, литий оң якта 2 атом, сол якта да тегіз болсын үшін 2 атомны коям. Саныйбыз, тегізлігін текшіребіз. Демек, литий 2 оң якта 2, бадарыт 4, сол якта шулайық біздің 4 келіп шықты, кислород 2, һәм оң якта шулайық 2. Демек, реакциябыз біздің тегізленді. Әйдәгіз екінші мисал қарап алайық. Ала мәселен барий. Язам барий плюс су. Барий икенче тіркім тіркімші металы. Икенче тіркім тіркімші металларын сілтілі жерлі металлар деп атайлар. Алар шулайық реакция кіргенде сілті барқа кетірәлер. Язам барий. Язам OH. Барийның валентлығы 2, гидроксы группаның валентлығы 1, шуңа күрә келіп шыға барий OH икелетілген плюс H2. Бұл оқнеске қаратып қойсағыз да ярай, қоймасағыз да хатаға саналмай ол. Реакцияның текшірәбіз, тегізлеген. Әгер де бар білен қарасақ, оң якта 4 бадарыт атымы, сол якта 2 гіне. Шуңа кірі су молекул салдына қоябыз екелене. Текшіріп шығабыз, реакция тегізленген. Келіп шыққан мәдделерінің исімдері литий гидроксиді, барий гидроксиді. Демек, реакция біздің тегізленді. Сілтелерін табуның екінші реакциясы білен танышып алайық. Екінші реакциясы актив металл оксиді плюс су келіп шыға сілті. Реакция типі кушылу, шенки біргіне мәдде барқа келі. Алам натрий оксиді, натрий 2O плюс су. Қағида бойынша барқа келі сілті, яки әрі негіз. Нәрсесі ол әрі негіз, яки ол біздің сілті? Ол біздің демек актив металл оксиді һәм гидроксы группадан тұрған қотлаулы мәдде. Натрийның валентлығы 1, гидроксы группа валентлығы 1, шуңа күрә формула келіп шыған натрий OH. Тегізлігін текшірәбіз. Натрий сол якта 2, оң якта 1 гіне. Демек, алға қоям 2-лі. Һәм бітін реакцияны сынап шығам. Демек, реакцияда менің бітін атомларда тегізлені біткен, реакциябыз тегізленді. Алам екінші мисал. Мәселе, алам кальций, алам О. Кальцийның валентлығы 2, кислородның валентлығы 2, шуңа күрә формула келіп шыға кальций О. Индексларда була 1-1. Плюс су. Қағида бойынша барқа келе сілті. Нәрсесін ол сілті? Металл атомларынан һәм гидроксы группадан тұрған қотлаулы мәдде. Язам кальций, язам OH. Кальций 2 валентлі, гидроксы группа 1 валентлі. Шуңа күрә жетішінде була 2. Гидроксы группаның индекстағы сан металлның валентлығына туры келе. Шуңа күрә безнең металлында 2 валентлы екен, гидроксы группаның жетішінен қорқмыша екелене қоя аласыз. Чөнки гидроксы группаның валентлығы 1-ге тегіз. Реакцияны қарап шықсақ, реакциябыз тегізленді. Келіп шыққан мәдделерінің исемдері натрий гидроксиді, кальций гидроксиді. Әрі тұрған негізлеріне табуның тағы бір қағидасы бар, ол да болса тыз ірімелеріне электролиз үткеру. Электролиз үткерген вақытта біз сіздің білен шулайық әрі тұрған негізлеріне яки сілтілерін таба алабыз. Ләкин бұл 8-ші сыйныф курсында үйренілмей, ол үйреніле зора классларда. Суда тұрған негізлерінің табу реакцияларын yazып өттік. Сіздің білен тәжірибе қарадық, шу тәжірибенің әдәз реакциясын yazып алабыз. Демек, тұз плюс сілті, яңа тұз, яңа негіз, яки амфотер гидроксид барқа келе. Бұл тұз составында нендей металл болуға бәйлі. Біздің тәжірибе бойынша біз алдық купрум SO4. Бакырның валентлығы 2 SO4 кислота қолдығы H2 SO4-тен барқа келген. Тұжышылайық валентлығы 2 тегіз, формулабыз дұрыс. Плюс натрий OH. Текшірәбіз. Натрийның валентлығы 1, гидроксы группаның валентлығы 1, шуңа күрә формулабыз дұрыс. Демек, бұл біздің алмашу реакциясы ол біздің қотлаулы мәдделер состав ілішлері бен алмашалар. Демек, мен 2 ілішке бөлдім. Демек, купрум, бакыр тұташа гидроксы группа білен, натрий тұташа сульфат кислотасы қолдығы білен. Біздің барқа кетіле. Купрум, язабыз. OH. Мен купрумның валентлығы 2, гидроксы группаныкі 1, шуңа күрә барлыққа келе 2-лі. Әйтіп біткенімше, гидроксы группаның индексаны металлның валентлығына туры келе. Плюс натрий тұташа SO4 білен. Натрийның валентлығы 1, SO4-неке 2. Шенки H2 SO4 кислотасынан барқа келен. Демек, индексқа біздің тіше 2-лі. Барқа келен натрий 2 SO4. Біздің үрішенік таблицасын қарап жіберсек, үрішенік таблицасында біздің купрум OH екілетілген іріми. Хәм ол барқа келе ұтырым. Ұтырым барқа кетіргештен оқына қоябыз асқатаға көрсетіп. Формуланың yazılışları dərəs kelib şıqda, xəzər tegizligin qoruyubuz.
Демәк, әгәр дә игътибар белән карасак, монда күренеп тора гидроксил группа безнең уң якта 2, сул якта 1 генә. Тигез булсын өчен натрий ашалына куям 2-лене. Демәк, натрий 2 булды. Безнең натрий 2, уң якта шулай 2 атым алынган. Демәк, безнең реакциябыз тигезләнеп бетте. Карап чыгабыз һәм тигезләнеп беткәнлеген күрәбез. Килеп чыккан матдәләрнең исемнәрен бирик. Бакыр 2 гидроксиды. Ни өчен без бакыр 2-лене әйтәбез? Бакырның валентлыгы булырга мөмкин 1 һәм 2. Бу очракта безнең алган 2 валентлысы. Һәм натрий сульфаты. Чөнки ул сульфат кислотасы калдыгыннан барка килгән тыз. Демәк, натрий һәм SO4-не язып куйдык сезнең белән. Килеп чыккан бакыр 2 гидроксидын без сезнең белән җылыттык һәм җылыткан вакытта ул безнең зәңгәр төстәге утырым кара төскә керде. Әйдә, шушы реакцияны дәвам итәбез. Бу безнең эремий торган нигезләрнең химик үзекләрдә булып тора. Купрумаш шикелләтелгән температурада безнең таркалды һәм безнең барлыкка килгән пробиркадагы каты матдә кара төскә керде. Барлыкка килде безнең бакыр 2 оксиды. Ни өчен бакыр 2 оксиды? Башлангыч якта безнең бакырның валентлыгы 2 тигез, килеп чыккан яктагы формулада да бакырның валентлыгы 2 тигез булырга тиеш. Шуңа күрә индекста килеп чыга 1-1. Кислородның валентлыгы 2 икәнлеген онытмыйбыз. Шулай бит? Һәм плюс барка килә су. Реакцияны игътибар белән карап чыксак, безнең реакциябыз тигезләнгән. Демәк, уң якта да, сул якта да атомнар саны тигез. Реакция тигезләнеп бетте. Катлаулы матдәләр состав өлешләре белән алмашсалар, мондый реакцияләрне алмашу реакцияләре дип атыйлар. Укучылар, селтиләр алар бик көчле матдәләр. Алар белән эшләгәндә бик сак эшләргә кирәк. Селтиләр белән эшләгәндә резина перчаткалар киеп эшләнелә. Укучылар, нигезләрнең физик үзекләре белән танышып битик. Нигезләр суда төрлечә эри торган матдәләр. Суда нигезләр яхшы эри яки начар эри икәнлеген белер өчен без сезнең белән китап артындагы эрүшәнлек таблицасын ачып карыйбыз. Кислоталар, нигезләр һәм тозларның суда эрүшәнлек таблицасы буенча карыйбыз һәм шуның буенча кайсы нигез ничек эрегәнлеген билгели алабыз. Мәсәлән, литий аш, натрий аш, калий аш суда яхшы эри, кальций аш шикелләтелгән аз эрүшән, купрум аш шикелләтелгән суда эремий. Төсләре буенча алар төрле булырга мөмкиннәр. Мәсәлән, натрий гидроксиды ак төстә, бакыр 2 гидроксиды зәңгәр төстә була. Калганнарны экранда күрәсез. Кадерле укучылар, без сезнең белән гидроксидлар, нигезләр, аларның классификациясе һәм аларны табу усуллары белән танышып биттек. Бүгенге өйрәнгән белемнәребез сезгә киләчәктә ярдәм итәр дип ышанып каласы килә. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.